Лиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад, ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә бик күп нигъмәтләр бирүче һәм шул нигъмәтләр арасында Аллаһ субханаһу ва тааля безгә кануннар индерде. Шул кануннар белән Аллаһ субханаһу ва тааля безнең адәм балаларының дәрәҗәләрен күтәрә. Һәм ни дәрәҗәдә адәм баласы Аллаһ субханаһу ва тааля итаат итеп яши икән, шул дәрәҗәдә үзенең кешелеген һәм үз дәрәҗәсен саклый. Һәм ни дәрәҗәдә гөнаһка бата, шул дәрәҗәдә үз дәрәҗәен югалта һәм, әлбәттә, хайван хислегенә якыная. Аллаһ субханаһу ва тааля Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә холкы сыйфатларын күрсәтте. Һәм шул холкы сыйфатлар арасында оялу дигән хис. Бүгенге көндә, әлбәттә, ул хисне тапмыйлар. Нәрсә ояласың инде, әйдә инде нәрсә ояласың, әйдә эшлибез дип йөртәләр иптәшләр, туганнар кайбер очракларда. Ул бераз начаррак гамәл булса да, әйдә оялма инде, әйдә болай тегеләй. Хакыйкый рәвештә җәмәгать шул сыйфатка карасак, ул бик яхшы сыйфат. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә бер хәдистә аңлата, элекке пәйгамбәрләрдән ди килгән, оялмасаң, нәрсә телисең, шуны эшлә. Оялу дигән хис безне гөнаһлардан саклап кала. Шуңа күрә кайбер галимнәр әйтәләр, әгәр дә берәр гамәл эшлисең килә икән, кара. Аны кешеләр белсәләр, яисә менә Аллаһ Тәгалә алдына килеп бассаң, оялу хисе килә микән сиңа, юк микән? Әгәр дә килсә, ул гамәлне кылма. Чөнки ул бәлки начар гамәлләрдәндер. Шуңа бу хискә бик зур игътибар бирергә кирәк. Галимнәр шундый сүзләр әйтәләр, оялу дигән хис ул әхлакның яхшы бер сыйфаты. Кешене бозыклык эшләрдән саклап, башкаларның хокукларын сакларга чакыра торган хис. Эштә булсынмы, гаиләдә булсынмы, балаларың белән, хатының белән, әлбәттә, Аллаһ субхана ва тәгалә белән мөнәсәбәттә. Кара, ояласыңмы, юк микән? Менә Аллаһ субхана ва тәгалә сиңа бирде фурсат изгелек кылырга. Ул сиңа аяклар, куллар бирде, изгелек кылырга фурсат бирде. Бит Аллаһ субхана ва тәгалә һәрбер кешегә изгелек кылырга бирми. Әлбәттә, һәрбер кешедә игътибары бар, ихтияры бар. Ихтияр хакы бар. Ләкин һәрбер кешегә ул ишекләр ачылмыйлар. Менә Аллаһ Тәгалә сиңа фурсат бирде, һәм син аның белән файдаланмасаң, оялмыйсыңмы? Шуңа күрә әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә фурсат бирде икән, аны файдаланып, ул изгелекне ихлас күңелдән эшләргә кирәк. Икенче яктан изгелек кылдым. Әйдә кешеләргә сөйләп җибәрәм. Монда оялмыйсыңмы кешеләргә сөйләргә? Бит син моны Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшләдең бит. Шуңа күрә ни дәрәҗәдә качырып була икән, шул дәрәҗәдә эшләргә кирәк. Әлбәттә, ачыктан ачык гыйбадәт турында сүз бармый. Әнә хәзрәт әйтте, качып эшләргә кирәк дип теге намазын да өйдә генә укыйм дигән сүз түгел ул, юк. Кайбер гамәлләр ул ачык эшләнәләр. Җәмәгать намазы булсынмы, гает намазлары булсынмы. Бәлки, ләкин икенче яктан җәмәгать нинди генә гамәл кылмасын, ачыкмы, качыкмы, Барыбер нияткә караганда бу гамәл качырылган була. Чөнки синең ниятеңне фәкать Аллаһ субхана ва тәгалә генә белә. Намазда басасың, ага, шул ук рәвештә шайтан килә дә, кара, син намазны моның өчен теге карый бит, шуңа күрә укыйсың. Син изгелекне, э, чөнки менә бу апа, теге апаның танышы, шуңа күрә эшлисең. Шул вакытта сорау бирегез. Минем ниятем нинди? Җәннәткә эләгергәме? Әйе. Алла ризалыгы өчен, әйе, всё. Димәк, бу гамәл качырылган. Чөнки бер кеше дә нәрсә мине йөрәгемдә белми. Шуның турында онытмаска кирәк. Үзе Аллаһ субхана ва тааля оялчан җәмәгать. Аллаһ субхана ва тааля Коръән Кәримдә әйтә, хакта Аллаһ Тәгалә оялчан ди. Нәрсәдә? Аллаһ субхана ва тааля бер ягы гына әйтә, бер ягына. Аллаһ Тәгалә оялып безнең гөнаһларыбызны күрсәтмәскә була. Күрсәтергә ояла. Һәм сез аны беләсез. Әгәр дә адәм баласы төнлә гөнаһ кылып, иртә белән килде икән, сөйли башлый. Менә кичә төнлә менә шундый гөнаһ кылган идем. Бу димәк, үз гөнаһын кылды да, башкаларга сөйли башлады. Ягъни Аллаһ субхана ва тааля бу үз аның гөнаһын качырды, ә бу ача башлады. Шуңа күрә җәмәгать аның ачылуы үзенчә бер гафу итүгә терәк булып тора. Ә киресенчә, әгәр дә сөйләмәсә, бу гафу итүгә, гафу итүгә бер юл ачыла, киресенчә җәмәгать. Шулай гаиләдә конфликт булганда, тегеләй болай булганда, хатын-кызлар, мәсәлән, подружкалар белән бергә сөйләшкәндә, менә мин иремә шулай дидем, тегеләй дидем. Нәрсәгә үз начар сыйфатларын күрсәтергә? Яисә ир кешеләр үзенең начар тәртипләрен ничек өйдә булды, шуны сөйлиләр кайбер иптәшләргә. Монда кирәк ачыкларга. Яисә элекке кылган гөнаһлар турында, әй, мин намазга башка, басканча кадәрме, мин шундый гамәлләр кылдым. Син нәрсәгә аны ачасың? Оялмыйсыңмыни? Аллаһ Тәгаләне качырды, беркемгә күрсәтмәде, ә син күрсәтә башладың. Ну, башкалар, башкалар белсәләр беләләр, мин бит белмим. Теге абзый белми бит, нәрсә өчен ачасың? Кирәкми. Бераз оялырга кирәк. Шуңа күрә бу сыйфат безгә күрсәтә. Оялсаң, начар гамәлдән ерак буласың. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер хәдисендә безгә мәгълүмат бирә. Хакта ди, сезнең Раббыгыз азамәтле, карагыз. Азамәтле, оялчан һәм юмарт. Карагыз, өч сыйфат бергә киләләр. Һәм шул арасында оялу дигән сыйфат. Әгәр кол, кол күтәр, үз кулларын күтәреп, Аллаһыдан сораса, Аллаһ Тәгалә шул колның кулларын буш кайтырга, кайтарырга ояла икән. Шуңа күрә сорыйбыз икән, кулларны күтәрергә кирәк. Хәләл ризык булса, хәләл киемең булса, бу җәмәгать ачыктан-ачык дога кабул була. Әлбәттә, сез аны беләсез. Шул ук секундта булмаса, кайгырмагыз, вакыты узгач, бәлки Аллаһ Тәгалә бирер. Хәерле булган вакытта бирер. Чөнки дога беркайчан да беркая югалмый, я ул кабул ителә, Аллаһ Тәгалә бирә, я ул берәр явыз явызлыктан саклап кала, Берәр хау-хәсрәттән саклап кала, я кыямәт көнне изгелекләр арасында безгә мизаныбызда авыр, авыр булып торыр. Ә ул безгә бик кирәк, кирәк булыр иншалла. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи әйтә, дүрт нәрсә ди, бөтен пәйгамбәрләргә лаеклы. Нинди алар? Хушбуй ярату, ислам ягъниме? Сивак, никах һәм нәрсә дигән? Оялу дигән сыйфат. Пәйгамбәрләр оялалар иде. Алар безгә мисал күрсәтәләр җәмәгать. Шуңа күрә, җәмәгать, аны, андый вакыйгаларны без сәхабәләрдән дә күрәбез. Бер вакытта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм сәхабәләргә сорау бирә, ди. Бер агач бар, ди. Мусульманнар охшаш. Нинди агач дигәч, бөтенесе белми. Җавап бирә алмый. Инде бу утыру беткәч, Омар бин Омар бин Хаттабның баласы Абдулла әйтә, мин беләдер бит. Омар ди, нишләп әйтмәдең соң аны? Ну ничек мин әйтәм ди, монда Абу Бакр утыра ди, монда син утырасың ди. Ә мин кечкенә бала нәрсә мин әйтим ди. Оялып, үзенең тоткарлады, күрәсең ничек. Шуңа күрә олыларыбызга хөрмәт ул шулай ук шул ишектән, оялу ишегеннән. Начар сүз әйтү шулай ук оялу ишегеннән. Һәм шул сыйфат өчен Аллаһ Тәгалә әҗерен дә бирә. Уйларга кирәкми теге, менә оялам, үз хакымны алмыйм. Юк, кайгырма. Аллаһ Тәгалә ризыгын бирә. Оял, ләкин гамәлләреңне кыл. Оялу дигән хис ул гөнаһ кылмау дигән сүз, начар эшләр эшләмәү сүз дигән сүз. Изгелек кылганда тырыш. Оял ул изгелекне эшләмәскә. Үз хакы, хатынын, балының хакын үтәргә, үтәмәскә оял. Үзенең хакын үтәмәскә оял. Аллаһ Тәгалә алдында. Тырыш аны, ләкин гөнаһ кылганда, начар эш булганда, менә монда оялырга кирәк. Чөнки кайда гына без булмыйк, Аллаһ Субхану ва Тәгалә безне күрә. Ә димәк, Аллаһ Тәгалә күргәч, кем алдында без күбрәк тә ояла алабыз Аллаһдан башка? Кемнән алдында? Бит аяклар, куллар Аллаһ Тәгалә бирүче, ризыгын Аллаһ Тәгалә бирүче, һавасын Аллаһ Тәгалә бирүче, һава суларга мөмкинчелек бирүче Аллаһ Тәгалә, ашамлык, ризык Аллаһ Тәгалә бирүче, аны ашарга мөмкинчелек бирүче Аллаһ Тәгалә, әни-әтине бирүче Аллаһ Тәгалә, булган ирләребезне бирүче Аллаһ Тәгалә, булган хатыннарыбызны бирүче Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Субхана ва Тәгалә шул ук рәвештә без хаталарны эшләсәк тә, безне туры юлга күндерүче, имтихан кылучы, без рәтләп, яхшылап туры юлга басып, бәхетле булыр өчен. Ягъни иң зур дәрәҗәдә без Аллаһ Субхана ва Тәгалә алдыннан оялырга тиешбез. Шуңа күрә Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә хәбәр бирә. Һәрбер диннең, ди, үзенең ахлягы бар. Ә ислам диненең ахлягы, ул оялу. Шуңа күрә, җәмәгать, бу яхшы сыйфат. Иллә мәгәр ике урында гына ул начар сыйфат булып санала. Белем алганда, кеше ояла икән, сорау бирми икән, белем алмый икән, бу начар сыйфат. Һәм башка кешеләрнең хакларын бирмәгәндә. Монда да, яисә бирелмәгәндә, шул вакытта да, җәмәгать, оялу дигән сыйфат начар сыйфат. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсә иде, шул сыйфат белән яшәргә һәм киләчәктә шул сыйфат аша җәннәткә керергә һәрберебезгә дә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Субханaka Аллаһу бихамдик. Ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Валлаху самиу дуа.